Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Чолода 11:09 йортында көнкүреш газы шартлады. Фатирда 50 яшьлек хатын-кыз була. Авылдашларны берләштерү һәм тарихи хәтерне саклау өчен Ташкише авылы 145 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Йорчалының яңа шәһәрендә 11:09 йортында көнкүреш газы шартлады. Гадәттән тыш хәл вакытында фатирда 50 яшьлек хатын-кыз була. Ул узган көндә туган көнен билгеләп үткән була. Бу хәлдән соң икенче тапкыр туган көнен каршылый. Зыян күрүче ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә китерелә. Тулырак алдагы материалда. Яңа шәһәрнең 11:09 йортында көнкүреш газы якшәмбе иртән 8 сәгать 38 минутта шартлый. Шартлау шул кадәр көчле була ки, беренче каттан 3нче катка кадәр тәрәзәләр ватыла һәм балкон рамнары җимерелә. Стоял в той комнате, кошка открыл, ну, с кошкой. Кошку гладит. Идут к вопросу. Вижу, выносится прямо рама ихняя. И меня подняло и поставило. И, видно, задуло сначала ветром, и потом, брат, поставило. Все. И чуть в обморок не упал. Страшно было. Я просто проснулась от хлопка, от взрыва. И у нас вот вылетела сетка у меня из комнаты. Быстренько маму схватила, тряпки намочила, мы вышли. Тут уже весь подъезд был в дыму. Дышать уже было тяжело, в общем, вышли на улицу, вот. Газ шартлаган фатирда янгын башлана, ут 9 квадрат метр мәйданны камап ала. Шәһитләр сүзләренчә, иң беренчеләрдән булып дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре ярдәмгә килә. Шартлау вакытында алар ерак булмый һәм биредә яшәүчеләрне чыгаруда ярдәм итә. Зыян күрүче ашыгыч рәвештә эвакуацияләнә. Хорошо, что газ было мало открыто. Если бы было много открыто, все бы полетело. Повалилось бы пятиэтажка. Но с той стороны балкон весь вылетевшийся, стекла, и это только вот этот нижний панель остался. Вверху ее тоже, она на втором, на третьем этаже тоже так же. Окна разбитые. Взорвался газ и выбило стекла в подъезде, а у людей с той стороны окна выбило, окна и балконные окна тоже выбило. Все в грязи, все везде повреждения у людей. Отскочила штукатурка, у кого-то выбила, дверь отошла. Вакыйга урынында шәһәрнең барлык оператив хезмәткәрләре эшли. Шулай 11:09 йортына Үзәк район хакимияте башлыгы Фидарист Хабибуллин килә. Немедленно же проведена работа по обследованию всей конструкции жилого дома на предмет выяснения опасности разрушения. После обследования, после того, как определили, что опасности нет, людей запустили. В настоящее время электричество во все квартиры подано, кроме той квартиры, где случился пожар. Хәзер торак йортта газ тулысынча сүндерелгән. Территория җыештырыла. Идарә итү компаниясе хезмәткәрләре гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен бетерә. Роза Хабибуллина, Яна Вальзу, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. 11:09 йортында булган бәхетсезлек очрагының беренчел сәбәбе дип газ җиһазын саксыз куллану карала. Гадәттән тыш хәл турында мэрияда аппарат киңәшмәсендә сөйләштеләр. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, зыян күрүче авыр хәлдә. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе хезмәткәрләре аңа барлык кирәкле ярдәмне күрсәтә. Гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен ничек бетерәләр? Пациент нинди хәлдә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. 50 яшьлек хатын-кызның бите, тәне, куллары һәм аяклары пешкән. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибы сүзләренчә, шокка каршы залда дәвалау чаралары үткәрелгәннән соң пациент аңына килгән. После проведенных диагностических манипуляций был выставлен диагноз термическое поражение площади 35-40%. В данный момент состояние пациентки оценивается как стабильное. Сегодня она была осмотрена дополнительно врачами-комбустиологами и переводится из реанимационного отделения в ожоговое отделение. Зыян күргән подъезд һәм башка фатирларга ремонт ясау планлаштырыла. Чаллы мэры Ноэль Мәгдиев барлык сорауларны эшкәртергә кушты. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, авыр хәлдә калган кешеләрне бер кайчанда үзләрен генә калдырмыйлар. Восстановление окон в подъезде вы видите. Есть окна, которые пострадали и у жителей соседних квартир. Есть вопросы по квартире по первому этажу. В ходе тушения возникшего пожара есть там определенные повреждения, поэтому все это
требует нашей помощи и поддержки. Моннан тыш шәһәр башлыгы барлык корылмага тагын бер кат тикшерү уздыру бурычын куйды. Но первоначально визуально мы видим, что пока, с оговоркой пока, все в порядке, но глубокую техническую экспертизу нужно провести для того, чтобы быть в полной уверенности, что несущие конструкции не пострадали. Бу атнада ук тәрәзәләр урнаштыру планлаштырыла. Гадәттән тыш хәл үзәге булган фатирга әле ишек кую мөмкинлеге юк. Белгечләр искәрткәнчә, әлегә эритеп ябыштыру эшләре башкарырга киңәш ителми. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Узган елларда Тукай районы Ташкише авылы йөзләрчә кунакны үзенә җәлеп итү үзәгенә әверелде. Сәбәбе авыл 145 еллык юбилейын бәйрәм итте. Бәйрәм әлеге авылдан чыккан Рөстәм Гатауллин ярдәме белән оештырылды. Кунакларны Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев та котлады. Моннан тыш Ташкише авылында яшәүчеләрне сюрприз да көтте. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Ашык һавада оештырылган тематик күргәзмә тантанага аерым үзенчәлек бирде. Кунаклар бой татар мәдәнияте һәм ата-бабаларның көнкүреше белән таныша. Шулай ук хәзерге заманның тере тарихын күрә алды. Biz bugün әлеге күргәзмәдә Büyük Vatan сугышыннан башлап бүгенге махсус хәрби операциягә чаклы экспонатларны тәкъдим итәбез, үзебезнең батырларыбызның тарихын сөйлибез. Biz монда ике гасырны хәзер очраштырабыз бит инде безнең әби бабаларыбызның әйберләре, чигешләре, калфаклары, үтүкләре әйме. Һәм дә инде алардан илһам алып, аларның чигешләреннән илһам алып, без инде яшьләребез өчен хәзер коллекцияларда чыгарабыз. Бәйрәм атмосферасын матур концерт программасы тулыландырды. Биредә яшәүчеләр өчен туган авыллары турында җыр төп сюрприз булды. Ташкише турында үз җырын җырчы Илзирә бүләк итте. Уланы әнисе республиканың ат казанган мәдәният хезмәткәре Рәзинә Сәйдгәрәева белән берлектә язган. Бәйрәм кысаларында авылның активистларына һәм СВОда катнашучыларга һәм ветераннарына истәлекле бүләкләр һәм аларның батырлыгы өчен рәхмәт хатлары тапшырылды. Нуртдинова Мәүлидә Гыйльмулла кызы. Бәйрәм Рөстәм Гатауллин булышлыгы һәм Тукай районы җитәкчелегенең актив ярдәме белән оештырылган. Баш калада яшәүенә карамастан, ул үз тамырларын онытмыйча, туган авылына даими рәвештә ярдәм итеп тора. Матур традицияләрне саклауы һәм аны үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Рөстәм Гатауллинга Тукай районының мактаулы гражданины дигән дәрәҗәле исем бирелде. Тагын әйтәм, 55 ел үтеп китте бит моннан киткәне минем. Менә бүген кайттым мин. Сезгә рәхмәт әйтергә. Biz эшләгән эшләр, ул авылда да, мәчеттә дә, бу мәктәптә дә, безнең Мусабай мәктәбендә без тоже эшлибез анда, булышабыз. Ул безнең совсем небольшая толика, безнең рәхмәтләребез сезгә. Идет специальная военная операция, и поэтому то, что без бергә, бөтенебез бергә. Менә шулай җыешып, сөйләшеп, бер-беребезгә булышып тору, это есть как раз наверное, то, что мы говорим, работаем на победу. Бәйрәмгә җыелучыларны район башлыгы Камил Нәҗмиев котлады. Ул авылдашларны берләштерү һәм тарихи хәтерне саклау өчен мондый чараларның мөһимлеген билгеләп узды. Бик зур рәхмәт, һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә, шушы авылдан үсеп, бүген инде Россия күләмендә эшләүче, яшәүче һәм җитәкче булган Рөстәм Мухтаровичка шушы бәйрәмне матур иттереп оештырганы өчен һәм шәхсән районыбызга һәм авыл җирлегенә бар яктан да ярдәм итеп торганы өчен. Менә авылдашларны онытмыйча, бергә, һәр чак бергә ул. Авылда яшәүчеләр бәйрәмнән бик канәгать калды. Ташкишенең үзенең җыры булды хәзер. Электә бар, хәзер тагы да өстәлде. Бик зур рәхмәт Мухтар Рөстәм абыйга. Безнең авылда бик күп эшләр эшләнде аның белән. Sular kırtıp, tarihhaneler düzüldü, heykeller balkıp çıktı. Bik zor işler işledi. Şimdi zor beyrem bizge yasadı. Bik zor rahmet ana. Rüstem abi Muhtar olana bik zor rahmetli. Biz meyve kalsa bütün avul halkı bugünkü beyremde bulan varlık halktan zor rahmetli. Hem de kiyinde hisler duygularını prosto deyip etmeli anlatıp bitirgesiz. Yürekler düp deyip şimdi rahmet ana bik zor bugünkü beyrem için. Бәйрәм бергәләп чәй эчү, тәмле пылау белән сыйлану, шулай ук җыр биюләр белән тәмамланды. Әлеге чара Ташкишенең бөек үткәне һәм бәхетле киләчәге булуын раслады.
Олина Сулейманова, Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Честные цены в АКОС Челны. Автомобили Тенет без переплат с прозрачными условиями и специальными предложениями на весь модельный ряд. Пройдите тест-драйв на Тенет Т4Л и выиграйте велосипед. Приезжайте в АКОС Челны.